Әнгам Атнабаев. Булды инде бу дөньяның ак чагы, кара чагы, дер селкетеп алган чагы, тәгәрәп барган чагы. Булды инде таш күтәрмәс кайгылар башка төште. Су сорадык, ут бирделәр, ялкыннан йөрәк пеште. Булды инде гаепләрнең хактан күп нахаклары, дошманнарның алдыбызда биеп торган чаклары. Булды инде рәнҗетүдән күңелләр чатнап туңды. Якут бозларына ятып елаган чаклар булды. Тик булмады эзләгән чак юлларның җиңелләрен. Сырт сынса да сер бирмәдек, егылдык, җиңелмәдек. Тагын булыр бу дөньяның ак чагы, кара чагы. Бер иркәләп алыр өчен мең кабат камчылавы. Гомер буе калсак иде тормышта көчле булып, хәтта маңгайга язылган язмыштан өстен булып.